Мен бұл подъезд янында мен қазір квартираларның неше квартира екенін санын өзімнің планшетқа кіртем. Холык санын алучылар эшли башлаган инде. Мәдинә Вәли Әхмәтова 181-нче мәктәптә директор урынбасары. 15 октябрьдән зур вакыйгада күзәтүче булып катнаша. Хәзер үз участогына керүче йортларны барлый. Тикшергә кирәк, бөтен йорт кергәнме, кирмәгәнме, квартиралар бөтенсе бармы, юкмы, шул тикшерү, предписной проверка инде. 6 җан исәп алучыга бер күзәтүче туры килә. Бер җан исәп алучы 550 кеше янына барырга тиеш. Бу эшне оештыруга Татарстан буенча 8000 кеше җәлеп ителәчәк. Шул исәптән 485 волонтер. Алар күп функцияле үзәкләрдә язылучы халыкны кабул итәчәк. Исегезгә төшерәбез, җан исәбен алуда катнашу өчен дәүләт хезмәтләре порталында анкета тутырырга, 14 ноябрьгә кадәр күп функцияле үзәккә килергә яисә җан исәбен алучыны өйдә кабул итәргә кирәк. Сез переписчикны ничек белә аласыз? Переписчикның менә мондай зәңгәр сумкасы булачак. Ул сумкада аның планшеты. Планшетта инде ул сезне отмечать итә. Переписчикның зәңгәр жилеты булачак менә шундый. Кызыллы зәңгәрле шарф менә шундый. Һәм удостоверениесе. Планшетта анкета, ул 3 биттән тора, 40 сорау. Җан исәп анкетасында асылда шәхси характердагы сораулар. Кешенең торган җире, милләте, туган теле, белеме турында. Татар булып язылу өчен ничек дөрес җавап бирергә? Бу турыда без белгечләрдән сорадык. Менә җан исәп анкетасы. Монда кешенең рус телен белүе, бу телдә ни дәрәҗәдә сөйләшүе, милләте, туган теле турында аерым сораулар бар. Аларга уйлап җавап бирергә кирәк. Чөнки ничек әйтсәң, шулай язалар һәм шулай саныйлар. Әйтик, милләтең дигән җиргә татар дип язмыйча, аның берәр төркемен күрсәтсәң, милләт бер татарга кимиячәк. Димәк, татар дип язу шарт. Если мы посмотрим на вопрос, Анкета җиңел төзелгән сорауларга турыдан туры җавап бирергә мөмкин. Кешенең милләте, теле турында кеше ничек әйтсә, шулай исәпкә алыначак. самоопределение граждан. Туган телгә кагылган урында да бер телне күрсәтү отышлы. Татар кешесенең туган теле татар теле. Как вы определите себя? Һәр сорауга җавапны кеше ничек әйтсә, җан исәп алучы шулай язып куя. Әйтеп яздыру булышу булмаячак. Как определили себя наши жители? Җан исәп нәтиҗәсе төбәкләргә федераль акчаларны бүлгәндә исәпкә алыначак. Халыкның социаль-икътисади хәле турында тулы мәгълүмат, барлык дәрәҗәдәге бюджетларны формалаштыру, дәүләт программаларын кабул итү һәм милли сәясәтне тормышка ашыру өчен кирәк. Участвуя в переписи, каждый гражданин носит свой вклад. Җан исәптә катнашып, һәр кеше республиканың социаль-икътисади үсешенә үз өлешен кертәчәк. Алынган мәгълүмат илкүләм проектлар, социаль программаларны төзегәндә исәпкә алына. Адреслы социаль сәясәтнең нәтиҗәлелеген арттыра. Җан исәп мәгълүматлары кайсы районда күпме балалар бакчасы, мәктәпләр, хастаханәләр төзергә кирәк икәнен күрсәтәчәк. Каждому гражданину важно и нужно. Җан исәп нәтиҗәләре киләсе ел ахырына әзерләнергә тиеш. Аны дәүләт статистикасы федераль хезмәтенең Татарстан идарәсе сайтыннан табарга мөмкин була. Фәйрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.